Hürmetli cemaat, mine Мәскәүдә Казан вокзалында булганда, анда татарлар сатып тора күп киоскларда, буфетларда килеп сөйләшәсең. Аларга әйтәсең, менә миндә шундый канал бар YouTube'та, Татар Cinema International. Алар шатланып, "О, бигрәк яхшы, менә мин карыйм аны, рәхмәт" дип. Әллә ул мәскәүлеләр шундый дипломат, әллә шын алар Татарстаннан килгән кешене сагына, чөнки без менә үзебез шул теге сусап йөргән кеше рухи яктан, милли рух ягыннанмы Татарстаннан бер килсә, концерт белән барадырык, анда шатланадырык. Бүген авылда килеп китте, мәсәлән, Аримурның театры Хаҗи әфәнде өйләнә дигән шыгырым тулдан да казак халкы да булды. Кызыксынып карадылар алар. Мәсәлән, казак телендә фильм, кино булса, татарлар җыйналыр, безгә кызганычка каршы китермиләр. Яны Екатеринбург шәһәрендә, Свердловскта, ягъни киләдер филармониягә, мәсәлән, анда киләдер утырадыр, мен шунда игътибар итәдер. Мен әйтәм, без авылда ике кара төсле татар, анысы да берсен Кара Махмуд дигәннәр, берсен тагы Абдул дигән абый мәрхүм, каны кара төстә, калганнары бәре дә ашык төстә, чәчләре дә шатын күбесе. Монда мин борылып карасам, Свердловск шәһәрендә хатта мәрхүм инде кызганычка каршы Вафира Гыйзатуллина рөхшәт булсын, ул да килеп концерт чыгыш ясаган. Борылып карасам, залны кара башлар утыралар, чәчләре түгел, кыяфәте дә шундый караңгырак. Шул вакытта бер төрле татарлар, без бер төрле, шунда да без татар икәнен белеп, шунда концертларга гел яратадыр барырга. Шуны аны инде шундый сөйкле инде шатландыра торган мизгел булды инде алар шул концертларга баруга. Үзебез Татарстаннан килгән кешеләр шуны сусап, хатта Ринат Ибрагимов килгән, мәрхүм рөхшәт булсын, шушында берничә ел элек ул стадионда чыгыш ясаган. Мин соңыннан килеп анардан интервью алган, татар теле хакында ул сөйләде, хуплады, рәхмәт, рөхшәт булсын. Ул интернетта бар, YouTube'та шулай җыйсак, Татар Cinema International, Ринат Ибрагимов дип аны карый аласыз. Шуны әйтәсе килә, без гел сусап тордык. Шуңа күрә бәлки ул теге бүтән төбәкләрдә сусап торалар, ничек табырга белмиләр. Хатта менә бит интернетка керәсең, көтмәгән чакта килеп чыга бер сайт, анда кызык шулай татар тормыш турынан күрсәтәләр, кызыксынып укыйсың, без аны белмибез. Кызганычка каршы бездә шунысы юк икән. Бездә ул менә инде катнаштым, менә узган елны беренче татар конгрессында 92 елда катнашкан мин журналист буларак. Былтырда менә мәсәлән 8нче съездына катнаштым. Анда инде карап торам, кайсы Урта Азия төбәкләреннән хатта татар да юк. Бүтән милләтләрнең кешеләре килгәннәр анда. Кайсы җирдә тик уйлап та тормаганнар, кемне җибәрергә, тик акча, бәлки юлны түләгәннәрдер аларга, әллә нәрсә сәбәбен белмим инде. Шуны әйтәс килә. Татар кайсылары ничектер үлемтә керә алмыйлар. Бездә шул теге дисперсный дигән халык таралып беткән. Бик авыр ул. Бик авыр бер-береңне тавып очрашулар оештырга. Хатта менә тик әнә Сахалинга бардым практикага. Анда әйттем бит, ике татарны күрдем. Берсе бер гаиләнең агзалары китап кибетендә сөйләшеп торадыр, татарча. Мин алар белән сөйләшкәнем, алар сорадылар да кайдан мин. Әйтәм, менә шундый Оренбур өлкәсендә туып үстем, Екатеринбургта, Свердловскта, ягъни университетта, журфакта укыйм, монда практикага килдем. Шунда бит чакырып чәй эчертеп бераз сорашса, алай мин белмәдем бит, аларды үземдә. Инде мин тордым, инде кунакханада тордым, обкомның. Аны бер кичкенә генә бүлмә буладыр, үземә дә чакырырга. Мин аларны уйламадым, алар инде каяндыр ерактан татар килгән, килеп өйгә чакырып бер татарча әйтә, бер чашка чәй эчертеп шунда сорашса була бит. Әйтәм бит, хатта партия тормышы бүлегенең мөдире Емельянов дигән
Мине сөйләшә барабыз. Мин аны өенә хәтле узатып куйдым эштән соң. Ул өенә кертә дә чәй эчертә. Бер вакытта урамда китеп барганда очратты. Бер татар егетен сөйләшеп торды, мин таныштырды. Татар дип шунасын теге китеп калгач миңа әйтә, ул татар, син татар, нигә чәйгә чакырмады? Менә шул нәрсәдән, белмим, ул безне совет чорында бераз бәлки шул теге идеология көчле булгандыр, сәясәт көчле булгандыр. Теге нәрсә ЦК Компартия шул Мәскәүдән бәлки басым ясаганнар. Шуңа күрә әйтәм бит, хатта безнең район үзәгендә райкомда без шатланадык инде, менә ул татар шунда эшли дип, гомуми бүлекнең общий отдел җитәкчесе мәсәлән, ул әйтәм бит Фатих Исламович икән исеме, Федор Иванович дип аны йөрттеләр. Менә шулай аларны Казакта эшләде анда мәсәлән, Немештә эшләде мәсәлән, һәммәсен аларны тырыштылар. Әле карап торам Википедияда ул әллә кайсы кемне әйткәннәр әле. Менә мин теге карарсыз әле татарлар хакында гыйлем нәрсәме, әле татарны нәрсә дигән әле шунда татарлар хакында грамотный татар, российский татар, нәрсәм Россия дип ниткән, шунда Российский империяме, шунда бит әйткән ул. Википедия кірсем, ул адам урыс түгел икән, ул алман икән, немеш. Хатта ул Фукста кайсыларын теге урыс исемен, ата исемен куялар да имеш, җиңел булсын дип, шунасын аны тотыналар, кеше уйлый ул урыс дип. Хатта менә бер Антонов дигән хәрби яктан бик атаклы кеше дә ул татар икән, ул шул көрәшеннәнме? Хатта күбесе бит ана теге Карбышев та татар. Бездә шул юк, кызганычка каршы. Ана шул әйттем бит Мәскәүдә. Алар ничек сусап, Казан вокзалында эшләп, алар мен түбәтәйкли берсәм, алар ичмасам күреп. Хатта Бакуда да ничәнче елны булды әле, хәзер әйтәм, берсе 1900 ел, 17 елны шунда Төрки дәүләтләренең бер зур конференция узды, анда хатта президентлар җыелдылар шунда. Шунда төрле президентлар. Анда хатта түбәтәйкли берсәм, урамда берсе килә дә, бабай, син Казаннан мәллә дип, Татарстанмы, Казан дип сораша. Хатта bir малай килде дә, мин менә ди Алиев президентның сакчысы ди, менә шунда эшләп йөрим. Шатланып, сокланып, горурланып, без татар дип әйтәләр. Без татар диләр. Ул горурлык минем фикер буенча һәр чакта да булырга тиеш. Горурлык ул бабаларыбыздан калган тиеш, ул бездән нәселдән килгән, безнең тыгаларга калган шул горурлык булырга тиеш. Уялмаска кирәк татарлыгыннан. Бер милләттә үз милләтеннән уялмаска тиеш. Кем булса да ул, нинди милләт вәкиле булса да уялмаска тиеш үз милләтеннән. Ни каян уйлап чыгарганнар уялырга милләтеннән. Шигән булса да шигәннән үзенең теге горурланырга сәбәпләре бар. Кайсы милләтне алма, бер ни. Юк, тотыналар милләтен яшереп, карап тормыйлар. Әгәр дә син юньле кеше булсаң, акыллы, ипле, итәгатьле, кайта әле әйтәләр, менә кара әле бу, шундый милләт кешесе вәкиле, нинди яхшы икән, менә кара, абруйлы адам дип, аны шул әйтәсе килә. Иң беренче итәгатьле, уятлы кеше булырга кирәк, белемле кешеләргә, гыйлем белән дуслашып торырга кирәк, гыйлем алып торырга кирәк. Кеше арасында уят булмасын. Әгәр дә инде әшәкелек эшләп биргән кеше булса, аның хакы бар милләтне яшереп йөрергә, милләткә пычрак атмаска дип. Юк, бездә тотыналар, менә уялалар. Нинди абруйлы кешеләр, үзен милләтен яшерен әйтерсең. Ул әйтәсең килә, акыллы кеше бер кайчанда синнән әйтми. Менә мин шул Сахалинда булдым, мәсәлән, үземне яхшы тоткандыр бәлки, газета эшләгәндә, хатта әйтәм бит, бер урыс малае кунакка чакырды, мин хатыным бер кая китте ди, кил, ялкынны мин пирог пешереп кунак итәм диде, урыс малае. Хатта безнең тагы берсе кешесе анда ирле хатын эшләделәр, реклама газетында әйтәм бит, алар бик аларның эше ни булган иде, блатной иренә ул вакытта Америка сирәк бара, шунда путевка да биргәннәр. Хатыны белән коридорда очратып, миңа акча ярдәм, акчалата ярдәм кирәкмиме дип сорыйлар. Хрусталев дигән Федор Федоровичмы акчаны жәллидер, түләмидер. Менә бу, мәсәлән, ирле хатын мине очратып, ярдәм кирәкмиме, акчалата уялма, сора бирәбез дип, танымаган кешеләр тәкъдим итеп әйтә. Мин әйтәм, спасибо на добром слове дип. Алар бит белеп тора, син татар икән, исемең, фамилияң, шунда да әйтәс килә.
Татар болсаң татар бол, ғұруландат, ышанычлы кіші бол.